Кеше китә, эзе кала. 5 февральдә район хакимият бинасында Сормашбаш авылында яшәгән Айзат Кашаповның әти әнисенә рәхмәт хаты тапшырылды. Якташ моннан 5 ел элек каты авырудан вафат булды. Кыска гомере эчендә игелекле эш гамәлләр калдырды. Ул Сормашбашта янгын вакытында курыкмыйча ут эчендә калган йортка кереп, газ баллонын алып чыга. Шул рәвешле шартлаудан саклап калына. Күрше йортларга ут үрләвенә юл куелмый. В то же время народ это помнит, очевидцы подтверждают данный факт. Владимир Агриков Айзат Кашаповның әти әнисенә Россия Гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Татарстан Республикасы буенча баш идарәсе башлыгы Рафис Хабибуллинның җылы сүзләрен җиткереп рәхмәт хатын тапшыра. От имени руководства Главного управления МЧС России по Республике Татарстан выражаю вам благодарность за воспитание вашего сына Айзата, который проявил активную гражданскую позицию, неграмотные действия в сложной обстановке. Примите искренние пожелания крепкого здоровья, счастья, мира и благополучия. Айзат спортны, аеруча милли көрәшне үз итә. Бүгенге көн спортчылар көрәшчеләргә үрнәк өлге ул. Айзат Муса Җәли истәлегенә узган дәрәҗәле турнирда 2 мәртәбә көмеш медальгә ия. Татарстан чемпионаты Билбао көрәшеннән бөтен Россия турниры призеры булды. Алабугада узган авыл яшьләре җәйге спорт уеннарында чемпион калды. Туган авылында хәзер аның истәлегенә турнир оештырыла, ди Илфат Әшрәпов. Айзат Кашапов батырлыкның сугышта гына түгел, тыныч вакытта да кылынуын исбатлады. Каһарманлык исә мәңгелек. Зәйбездә шундый батыр егетләр булу белән горурланырлык. Рәзимә Фәттахова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.